Узган шимбә көнне урындагы инициативаларны яклау программасы кысаларында югары яркәйдәге үзәк мәйданында тантаналы шартларда 6 биләмәгә МТЗ-82 бер маркалы тракторларның ачкычлары тапшырылган иде. Шулар арасында Карабаш авыл советы авыл биләмәсе дә яңа техникалы булды. Әлеге шатлыклы вакыйга уңаеннан биләмәнең Иштирәк авыл мәдәният йорты алдында бәйрәм чарасы оештырылды. Анда муниципаль район хакимиятенең эшләр белән идарә итүчесе Салават Хайдаров, Карабаш авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рәфит Шәнгәрәев, инициативалы төркем вәкилләре, авыл халкы катнашты. Әйтергә кирәк, биләмәдә яшәүче халык 4нче ел рәттән әлеге программада актив катнашып килә. Авыл советы белән без 3 ел, 4нче ел рәттән Аллага шөкер ППМ дигән программага кушылып, республика күләменнән 1 миллион акчаны алып тордык, 4 миллион безнең уже килде. Әйтергә кирәк, беренче елны без Карабашның клубы белән башлаган идек. Аны матур итеп ремонтладык. Икенче елны Күктауның клубы белән эшне башкарып, матур итеп клубны, шулай ук медпунктны әзерләп тапшырдык. Өченче елны инде Иштирәкнең мәктәбендә действительно матурны әйтеп, тәрәзәләр алмаштырып, ишекләр алмаштырып, яхшы итеп программада участвовать итеп эш башкардык. Менә бу елда инде безнең эш тизрәк бетте. Действительно, бүтәннәре әдрәк соңарак калып булса да, сентябрьгә да барып керәдек. Быел инде бу эшне башкардык. Безнең сезнең авыл халкы белән, Иштирәк авыл халкы белән инициатива белән чыкканлык инде. Үзебезгә авылга дип тракторларга дигән исәп белән менә ул безнең тракторыбыз каршыда алып кайттык. Аллага шөкер, бу инициатива Күктау авыл халкы да, Карабаш авыл халкы да бик матур итеп актив катнашты. Безнең өчен бик зур шатлыклы инде, чөнки авыл территориясендә булгачтан белеп торабыз, авыл кешесенең эше бетмәй, юлымы, кумымы, карымы, үләнеме чабара кирәк була, кул астында тракторыбыз булса, без инде бу эшне әйбәтләп, яхшы итеп, ишче да яхшы итеп башкарыбыз дип өметләнәбез. Сезгә үзебезнең исеменнән барыбызга да зур итеп рәхмәт, Инде матур итеп үзебезнең территорияда тракторны эшен күребез, өметләнәбез, карарбыз дип өметләнеп калабыз инде. Инде авыл артистларының моңлы да, дәртле дә җырлары бәйрәмгә тагы да ям өстәде. Чара ахырында барлык катнашучылар авыл уңганы активисты Өнсия Мөбашәрова пешергән тәмле боткадан кыр чәеннән авыз итеп, тракторның игелекләрен генә күрергә ясын дигән теләкләр белән таралашты. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.